Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Толпар ТВ каналында Илеш телерадиокомпаниясы сезне сәламли. Здравствуйте, в эфире Толпар ТВ, Илишевские вести, в студии Алина Хадимуллина. Товарищество «На вере урожай» расположено в центральной части Илишевского района. Сельскохозяйственные угодья предприятия занимают огромную площадь на территории Старокуптовского, Исанбаевского и Исаметовского сельских поселений. Образованное в далеком 1933 году хозяйство вносит весомый вклад в экономику района, и вот уже многие годы урожай находится в числе лидеров среди предприятий агропромышленного комплекса как по животноводству, так и по растениеводству. Из года в год хлеборобами урожая ведется кропотливая работа над увеличением урожайности каждого гектара плодородной земли. Здесь всегда в оптимальные сроки выполняют каждое агротехническое мероприятие, используются современные технологии обработки почвы, производится должный уход за посевами. За нашим хозяйством ТНВ «Урожай» Илишевского района в 2016 году было закреплено всего 5876 гектаров пашни и собрали 12 тысяч тонн зерна при урожайности 26,8 центнера с гектара. При этом использовали минеральных удобрений на сумму 6 миллионов рублей, а пестицидов на 6,5 миллионов. На каждый гектар посевной площади внесли по 70 килограммов минеральных удобрений в действующем веществе. А в прошлом 2018 году освоили 9780 гектаров пашни и собрали 16 800 тонн зерна при урожайности 27,2 центнера с гектара. Применили минеральных удобрений на сумму 10 миллионов рублей, а пестицидов на 9,5 миллионов рублей. На каждый гектар посевной площади применили минеральных удобрений 81 килограмм в действующем веществе. Каждый год применяем органические удобрения. Если в 2016 году внесли 12 тысяч тонн, то в прошлом году вывезли 41 тысячу тонн навоза. Уже 17 лет в урожае успешно ведется работа по производству элитных и оригинальных видов семян для дальнейшей их реализации. Специализируются на возделывании семян гороха, пшеницы, ячменя, заложенные семенники люцерны. Ежегодно реализуется не менее 1000 тонн семенного материала. С целью дальнейшего развития в данном направлении за последние годы введены в эксплуатацию семенно-очистительная линия, сушильный комплекс и 3 зерносклада с гидроизоляцией, рассчитанные на 6 тысяч тонн. Как уже говорилось, хозяйство является семенауческим, имеет тесные связи с научными центрами, селекционными центрами. Приезжают постоянно в это хозяйство селекционеры из Ульяновска, Челябинска, Самары, Татарии, Татарстана, из Омска. То есть практически все крупнейшие селекционные центры Российской Федерации, они здесь у нас представлены. Основной упор хозяйство делает на производство оригинальных элитных семян. Семена в основном продаются, это Республика Татарстан, Удмуртия, Республика Башкортостан наша, Свердловская область, Московская область. Это основные регионы, куда это хозяйство производит реализацию. С завершением осенней страды на полях механизаторы приступают к подготовке к весенним работам. Все ремонтные работы урожаевцы стараются вести своими силами. Для этого у них имеются 2 машино-тракторных парка с гаражами и всем необходимым оборудованием. Машино-тракторный парк нашего хозяйства насчитывает на сегодня 39 тракторов, из которых 7 тракторов энергонасыщенные трактора John Deere 8 серии, трактора К744 2 штуки и 2 К700А. Также имеются зерноуборочные комбайны 9 штук, кормоуборочные комбайны 4 штуки и 13 грузовых автомобилей. И к ним еще все агрегаты и приспособления для выполнения всех агротехнических требований. Ежегодно серьезное внимание уделяется обновлению технической базы, а также модернизации существующей техники. За последний год только мы обновили трактора
Беларусь 1221 купили, Тропик, трактора К744, косилки Магдон М155, Шулпан КС-100 и культиватор Полярис 8,5. И в дальнейшем мы планируем купить трактора Беларусь, производства нашего республики Башсельхозтехника, комбайн, 2 комбайна Полесье и 1 кормоуборочный комбайн и 2 пассивных комплекса Агромастер. В отрасли животноводства урожай прочно удерживает позиции лидера. С 2005 года является племенным репродуктором по разведению крупного рогатого скота черно-пестрой породы. Только за прошлый год широко развернуты строительные работы, в связи с чем израсходовано 21 миллион 303 тысячи рублей. Проведена масштабная реконструкция помещений для скота. В селе Старокуптово сооружены 2 телятника из металлоконструкций с тентовым покрытием, рассчитанные на 400 голов, сделаны навесы для скота. В нашем хозяйстве содержится 2557 голов крыс, в том числе 755 голов дойных коров. Годовой валовый надой составляет 58 070 литров молока. Удой на одну корову у нас составляет 7950 килограмм. На сегодняшний день все молоко ежедневно сдаем в Белевейский молочный комбинат высшим сортом. Ежегодно для обновления стада вводим 500 голов нителей. Как племенное хозяйство продаем 70-80 голов нителей ежегодно. Высокую продуктивность коров, конечно же, определяет кормовая база. Хозяйство полностью обеспечивает себя зернофуражом, имеется свой комбикормовый завод. Рацион у здешних буренок тщательно продуман и сбалансирован. Ежегодно в хозяйство ТНВ урожай заготавливается в достаточном количестве грубых и сочных кормов. В этом году в хозяйстве заготовлено 48 центнеров грубых кормов. На сегодняшний день суточный надой на одну корову составляет 22 литра. Для обеспечения такого высокого удоя в хозяйстве используют шрот подсолнечный, жмых подсолнечный, соевый шрот, патоку и премикс. В хозяйстве ведутся все формы зоотехнического и племенного учета по программе «Селекс». Полностью введено искусственное осеменение. Урожаевские осеменаторы одними из первых в республике начали работать с фиксированными семенами. Телки я покрываю фиксированным семенем. Их к нам привозят с Нижнего Новгорода. Около 65% покрывается. Рождаются одни телки, около 95-96% выход телок. Ежегодно я осеменяю около 450-500 телок. В зимние месяцы идет отел коров. На всех 3 фермах обеспечивается самый тщательный уход за малышами. Телята с первых дней до 3 месяцев содержатся в индивидуальных клетках, а дальше переводятся в групповые содержания. Телятам до 3 месяцев выпаиваем по 2 литра молока 2 раза в день. Также с 5 дней используем стартер комбикорм. Среднесуточный привес составляет 850-900 грамм. Одним словом, в образцовом хозяйстве продумано и отработано все до мелочей. Здесь работают квалифицированные сотрудники с предельной точностью и ответственностью, относящиеся к своим обязанностям. Работаем очень хорошо. У меня под моим руководством 45-50 коров идет. Но у нас идет, здесь стоят 46 коров у меня на месте стоят, и плюс еще сухостои. Туда мы отправляем коров, которые должны перед отелом за 2 месяца, они у нас там находятся. В общем сложности даю около 35 коров. У меня в данное время 35 коров сдаю 760-770 литров в сутки сдаю молока. Здесь работаю более 10 лет скотником. Мы кормим коров сенажем, с носом, там добавляем патока, муку, разные премиксы. Своей работой доволен. Я в 1990 году закончил школу и начал работать в ТНВ «Урожай» механизатором. Сперва начал на ДТ-75, потом МТЗ-82, потом привезли погрузчик GCB и работаю на нем. Принимаю участие во всех полевых работах на производство, погрузку зерна, а также скирдуем сено и солому. Постоянно опираемся на поддержку
руководству зарплату получаем своевременно. Я доволен своей работой и техникой. Многие из них достигают наивысших показателей не только в районе, но и на уровне республики, становятся победителями республиканских конкурсов. Операторы машиноводоения Зелиша Кирьянова, Альфия Фазлыева, Милевша Гореева, Елена Ташбулатова, Гульшат Ташбулатова, осеменаторы Радик Харисов, Радим Семенов, Роман Мусагитов – лишь немногие из них. Работаю в сельском хозяйстве с 1996 года, а именно здесь 4 года. Сразу с приходом мне доверили целую группу нетелей. Сегодня в моей группе, состоящей из 45 телок, ежедневный надой составляет 1200 литров молока. Зарплата выплачивается стабильно. За это большое спасибо. Очень любим наше хозяйство и с радостью приходим на работу каждый день. Всего коллектив состоит из 177 работников. Несомненно, в достижении успехов важнейшую роль играет грамотная организация работы предприятия, которым вот уже 18 лет руководит заслуженный работник сельского хозяйства Республики Башкортостан Айдар Зиганшинович Мухарлямов. Таким образом, из года в год урожай увеличивает свою производственную мощь, осваивает все новые технологии возделывания сельскохозяйственных культур, выращивания племенного скота. А коллектив, как одна большая семья, стремится к одной единой цели и трудится во имя светлого будущего своего села. Обильные снегопады, мороз стали настоящей бедой для обитателей озер. Толстый слой льда на водоеме намертво перекрыл доступ кислорода. В этот период начинается замор. От него погибает как молодняк, так и крупная рыба. С этим явлением можно и нужно бороться, поэтому в конце зимы в районе стартовала республиканская экологическая акция «Бурим лунки, спасаем рыбу», которую первыми предложили общественники Аургазинского района. На проведение экологических мероприятий откликнулись с большим энтузиазмом учащиеся старших классов Илишевской коррекционной школы-интернат. Специалист-эколог Азат Габдрахманов и учитель по физической культуре Рауф Ахмедгареев объяснили ребятам, что люди не должны быть только потребителями, а обязаны сохранить эти пруды и их обитателей, летом не ставить сети, не засорять, а зимой помогать рыбе выживать. И вот уже на Черекулевском пруду все вместе взялись за ледобуры. Сделать лунку – минутное дело. Для того, чтобы прорубь не замерзла быстро, нужно вставлять туда пучок веток или камыша. Все ребята с интересом и активностью принялись за работу, а после пообщались и с рыбаками на озере. Несомненно, акция имеет большое воспитательное значение для подрастающего поколения. Ребятам наглядно объясняют, как нужно отдавать наш долг природе, сохранять и приумножать ее богатство. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, телерадиокомпания «Илиш». На базе Верхнеаркеевской средней школы номер 4 прошел обучающий семинар для работников образовательных учреждений, а именно для директоров школ, заместителей, а также технического персонала. Подобные семинары здесь вот уже 15 лет проводят специалисты муниципального учебного центра города Уфы. На протяжении уже очень многих лет мы очень тесно сотрудничаем с вашим районом. Очень любим людей вашего района. Они всегда добрые, отзывчивые. И маленько скажу о той работе, которую мы проводим именно в вашем районе. Конец прошлого года. То есть ваши люди проходили обучение, все сотрудники Илишевского отдела образования проходили обучение по тепловым энергоустановкам, по электробезопасности. Также проходили обучение оператора котельной. В конце тоже прошлого года мы проводили обучение по антитеррористической защищенности ваших образовательных учреждений. Экологическая безопасность тоже не осталась без внимания. Проводили и такие занятия. Сегодня, в канун женского праздника, мы снова в вашем районе и проходят занятия по
пожарно-техническому минимуму и по охране труда. Я надеюсь, что та работа и те знания, которые мы пытаемся довести до вашего сведения, очень помогут вашему району вести безопасную жизнедеятельность. Семинар проходил под руководством Тимурбулата Миникаева, руководителя хозяйственной группы управления образованием. Информацию по пожарно-техническому минимуму озвучил начальник отдела надзорной деятельности МЧС по Республике Башкортостан Рустем Салимов. Незамедлительно сообщать пожарную охрану о возникших пожарах, неисправностях имеющейся системы средств противопожарной защиты, об изменении состояния дорог и проезда. Если у вас основная дорога, которая к вам ведет улица, перекопана, прорыв, допустим, трубы водопровода, какие-то аварийные работы проводятся. Вот. Нужно позвонить в пожарную часть и сказать об этом. Далее. Обязанность содействовать деятельности добровольных пожарных. Это вот вы у себя на своих предприятиях, в организациях. Обязаны содействовать, то есть создавать добровольные пожарные дружины. Так. Еще хотел бы отметить, что вы, как руководители, несете персональную ответственность. Вторая часть семинара была посвящена теме охраны труда. Отметим, что подобное обучение – это регулярное явление в нашем районе. Например, в феврале этого года работники образования освежили свои знания по экологической безопасности. Проведение следующих семинаров планируется в августе и сентябре. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, телерадиокомпания «Илиш». Агымдагы елда илебез халкы Россия тарихында 862 көнгә сузылган һәм иң фаҗигале вакыйгалардан саналган Ленинград чолганышы өзелүенең 75 еллыгын билгеләп узды. Блокада вакытында 2 миллионнан артык кешенең гомере өзелә. Яшәгән халыкны, айруча балаларны исән калдыру максаты белән шәһәрдәге бик күп балаларны Ладога күле аша көймәләрдә эвакуацияләгәннәр. Алар арасында Ленинград шәһәрендә туган, арытаба Илеш районының Тыпый авылында гомер кичергән. Бүгенге көндә югары йөркидә яшәгән опалы сеңеле Рәйсә Исхакова белән Рәзинә Зәнетдинова да була. Ул вакытта Рәйсә опага 7 яшь, Рәзинә опага нибары 2 яшьтә 5 ай булган була. Бер туганнарның тормыш юллары турында алдагы тапшыруларның берсендә сюжет әзерләп күрсәткән идек. Күптән түгел Рәйсә апа белән Рәзинә апа Ленинградның фашист блокадасыннан тулысынча азат ителүенә 75 ел тулу хөрмәтенә истәлек билгесе белән бүләкләнделәр. Әлеге бүләкне ветеран апаларга районның ветераннар советы рәисе Анатолий Романов тапшырды. Ветеран апаларның икесенең дә гомерләре тынкысыз хезмәттә үтә. Рәйсә апа колхозның төрле эшләрендә, Рәзинә апа лаеклы юлга чыкканчы сыер савучы булып эшли. Рәйсә апа 5 балага, Рәзинә апа 3 балага гомер бирә. Бүген аларның икесенә 14 анык, 13 аныкаш бар. Бүгенге көндә Рәйсә апа төпчек кызы Зөлфәрә, кияве Фикус, Рәзинә апа төпчек кызы Гөлназ, кияве Эльберт тәрбиясендә матур гомер кичерәләр. Әллә нинди заман дибез. Яшьләр авылдан кача, шәһәрне сайлыйлар дибез. Ә бит шәһәрне шул авыл туйдыра. Авылда калып, гаиләсен тергезеп, торырга җирен булдырып, күңеленә яткан шөгылен табып, яшәүче яшьләр дә бик хисап. Алар әлбәттә зур хөрмәткә лаек. Саргөл белән Илгиз Мусинар да яшьлекләрендә тормышларының бөтенләй дә булай булыр дип күзалламагандыр. Агымдагы елда 10 ел аларның бергә тату, матур итеп тормыш сукмагынан атлауларына. Икесе дә чыгышлары белән иске Татыш авылыннан яшьләр. Ябылыкта яшәп, көн күрәләр. Авыл хуҗалыгы тармагын сайлап, Илгиз Рәвит улы 2017 елда крестьян фермерлык хуҗалыгын ачып җибәргән. Бүгенге көндә хуҗалык гөрләп эшен алып бара. 8 март көне язның иң чагы матур бәйрәмнәренең берсендә Мусинар гаиләсе тамырлары яткан иске Татыш авылы халкы өчен зур бәйрәм, урам бәйрәме оештырды. Чара район советы секретаре Игорь Никифоров, Ябалак авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Рөстәм Гыйлемханов, Саргөл һәм Илгиз Мусинарның чыгышы белән башланып китте.
Шушы көннәрдә безнең Башкортстан Республикасының барлыкка килүенә 100 еллык юбилей датасын каршы алырга җыенабыз. Шу авылларда үткән бүтән чараларны да шушы вакыйгага да бәйләп алып барабыз без. Күз аллап үтсәк, Татыш авылы да безнең Илеш районы авыллары арасында, Башкортстан Республикасы авыллары арасында дәрәҗәле күркәм урында тора. Соңгы бер 10 елга гына тарихка күз салып чыксак, искә алсак, нинди эшләр башкарылган Татыш авылында дисәк, алар бик бихисап шутлап үтәбергә дә күп алар. Беренчесеннән алсак инде авыл халкына иң авыр булып торган әйбер бар иде, газ кертелде. Сезнең белән бергәләшеп эшләгәнек бушны. Шуннан инде бүтән авыл ичендәге су линияларын алмаштырдык, су станцияларын, яңа башнялар куйдык. Зияратны төзекләндереп чыктык, анда йорт эшләп куйдык. Авылның ортасыннан Чебенки таш салып, юлны әйбәтләдек. Һәм инде арттагы урамнарга да кумнар салып, аларны яхшыртып куйдык. Һәйкәлне сезнең белән бергәләшеп яңарттык. Шуннан мәктәпнең түбәсен яптык. Аңа чаклы югыя безнең балалар бакчасы бу авылда, балалар бакчасын ачтык. Һәм инде клубны шунда күчердек. Бу инде шутлаган эшләрнең бер азы. Аннан башка тагын бик күп әле безнең. Берничә сүз белән планнарда таныштырып үтәсе килә иде. Агымдагы елның менә шушы көннәрендә башларбыз дип торабыз. Безнең мәктәп хәзер җылы, анда утын котельный эшләй. Шунда без бүтән уңайлыклары булган фельдшер-акушерлык пункты шунда ачарга җыенабыз. Аерым ишек белән ситтән кермәле, зур, якты, бүтән таләпләргә килгән кабатлап әйтүенчә, шушы эшне шу көннәрдә башлайбыз. Шуннан инде тагын безнең районыбызда гадәт бар пожарный командаларының учениесен үткәрү ел сайын. Менә бу пожар депосын шушы язгы айда ремонтлайбыз. Сабанты үткәннән соң беренче атнада монда бүтән районның җитәкчеләрен җыеп шушыны ачу тантанасы булачак. Һәм инде безнең пожарный учениебез да булачак. Шунда фапны да күрсәтәбез. Шуңа тагын инде без планнар белән әйтәсе килә. Күпердән башлап, дальше Юлдашка һәм инде Андреевкага таба китәсе юлны, 10 километр юлны асфальт түшәп, тагын аны яңартып чыгарга планыбызда тора. Һәм инде куанычлы әйбер булырга тиеш дип уйлыйм. Без алдагы 2 ел ишенә планга керттек. Шу Татышның теге башыннан бу башына чаклы үзәк урамны асфальтлауга. Бу тоже тормышка ашыр дип ышанабыз без. Хөрмәтле татышлар, бик матур итеп бәйрәм итәсез. Матур, мүбәрәк olsun бәйрәмнәребез. Хатын-кызлар, барыгызны да чын күңелдән шушы күркәм бәйрәм белән котлаасы килә. Өйегездәге сезнең сөенеш, шатлык хәбәрләре белән сәламәт тормыш баруын теләсе килә. Бәйрәм белән барыгызны да. Әйткәнчә без бүген Татыш авылында барыбыз да урам бәйрәменә җыелдык. Урам бәйрәме, яз бәйрәме дип әйтәйек. Кышны узатырга, язны каршы алырга җыелдык бит инде. Менә бик матур иттереп әзерләнгәнбез. Барыбыз да матур иттереп ашлар, өстәлләр, атлар бизәлгән. Бик җәмле, бик матур. Шул ук сәбәптән рөхсәт итегез. Безнең бит инде бүген яз бәйрәме, чын яз бәйрәме дип әйтәйек. 8 март. Хатын-кызлар бәйрәме. Рөхсәт итегез барлык ир-егетләр исеменнән, Ябалак авылы биләмәсе администрация исеменнән bütün булган хатын-кызларыбызны, әниләребезне, партияларыбызны шушы матур бәйрәм белән чын күңелдән котлап китәргә. Бүген улы бәйрәм, халыкара хатын-кызлар көне. Шуңа апаларны, туганнарны барсын да котласы килә. Семьяларыгызга саулык, сәламәтлек телибез. Хөрмәтле авылдашлар, килгән кунаклар, яз бәйрәменә бик матур итеп әзерләнгәнсез. Шушы бәйрәм белән сезне котлап, зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Һәм хатын-кызларны 8 март бәйрәме белән тәбрик итәм. Рәхмәт. Бу бәйрәмне оештыру уйга килде. Икебез дә Татыш авылында, безнең әтиләр, әниләр шушы авылдан дип әйтмәкче булам инде. Шуңа шушы бәйрәмне үткәрергә булдык монда Татышта. Сезнең белән бергәләп, туганнар белән, авылдашлар белән. Шуннан безнең бу бәйрәмне оештыруның максаты
Biz o'zimiz Yobuloq avulida turamiz. Ilgiz Hamsargul. Bizning fermer xo'jaligi ochildi 31 avgust 2017-yilni. Biz mol bilan bo'lishamiz deb it realizować etamiz, sut bilan bo'lishamiz. Shunga hozir aytasa kelar bir ikki so'z. Yosh semyalar chetga ketib ishlaylar, ovullar bo'shaya. Shunga bu yosh semyalar qo'rqmasinlar, birga birdamlashib ishlab, ovul xo'jaliklari ochib, fermerstvolar ochib, birga ishlarga yozsin. Orotaba har komanda o'z chiqishini taqdim etdi. Uram tarixini boyqov yasadi, onda yashovchi kishilar bilan tanishtirdi, jiladi, biyidi, toqmaq aytdi. Atış kullarının ortasında soğuyana üstügelleri. Atış kullarının ortasında soğuyana üstügelleri. Hazırdakiler yüzüdü, kul üstünde sularda. Bartuğanlarca yığışkan beyrem bugün uğramda. Hazırdakiler yüzüdü, kul üstünde sularda. Bartuğanlarca yığışkan beyrem bugün uğramda. Kul boylarında bağızganı ömürle Batu buldu indi bizlerge. Kul boyunda uzganı ömürlerle Batu buldu indi bizlerge. Dağlardan tuttum balıktan kaytıp giyen Taban balık nişik demli sizlere şulay kurem. Tuttum balık, balıktan kaytıp giyen Taban balık nişik demli sizlere şulay kurem. Küle kıyaş nurun sebep, yoz kilebit tantana, oyaklarım tuğan yakta, jon suyini maktana. Günler oyaz kökte alsu, nur sebep kuyaş güle, jirge tama kümüş tamşı, sağınıp kütken yoz kile. Жанарны жылтырлык насына Сен орносың ғаны күнеліне Біләдірген сені соғына Сен орносың ғаны күнеліне Біләдірген сені соғына Taşlarda erigen askına Bir jırım jiberen nüsü Kuşlarla sazına Bir jırım jiberen nüsü Kuşlarla sazına Jon жылысы, жир анаға қадір хүрметі, яшәу шығанағы ол һәр йөрәкнең, шуңа қадірлейбіз икмәкне. Дөньялар тыныш, имин булып, өстәлләребездә күпрәп пешкән икмәкләр дөньяга ям тәм биреп торсын. Безнең икмәктән рәхим итегез. Yeah.
килдек без бәйрәмгә. Яратмаган йөрәк янылмый. Яратмаган йөрәк түгел. Татышкайны яратмаган күңел. Татышкайда яши аламый. Яратайык татыш авыл кайын. Яратайык совет урам кайын. Бер нигә дә карамый. Мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бер нигә дә карамый. Мәхәббәтсез яшәү ярамый. Татышкай яшәү кадерен белә. Икмәксез бит яшәү буламый. Икмәксез бит яшәү түгел. Балаларсыз яшәү ямьле түгел. Балаларсыз яшәү буламый. Яратайык туган җиребезне, яратайык газиз аналарны. Бер нигә дә карамый. Мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бер нигә дә карамый. Мәхәббәтсез яшәү ярамый. Чара җыр моң дәртле биюләр белән үрелеп барды. Все вокруг довольны, вокруг ко мне цены. Водили конкретны, матрешек люблены. А матрешки и по кругу, веками стоят, похожи друг на друга, будто все они родня. Люба, Надя, Груша, Марина, Вера, Ксюша, Дуняша, Катя, Зина, Наташа, Таня, Нина. Знаменитые пригожие кашечки, русские матрешечки. Ездит по России, плывет за океан. Наша русская матрешка, веселый сарафан. И теперь диктует моды симпатичный сувенир. Матрешек хороводы покорили целый мир. Люба, Надя, Груша, Марина, Вера, Ксюша, Дуняша, Катя, Зина, Наташа, Таня, Нина. Всем на память о России эти крошечки, русские матрешечки. Четыре, пошли. Ягы, кунаксылык ягы, йыр ягы. Безнең якта һәр сак ил эшендә бөтә халык. Яше, картыла, шуңа күрә безнең буралардан алтын ашлык тулып артыла. Безнең якта шатлык, һөенестер, уртак булган хаен арталар. Тормыш йөген бездә бары хыла, бары төпкә йөгелеп тарталар. Байрамдар, ханап бетергеһез, икмәк булгас, тимәк йыр да бар. Хабан туйдар, иген байрамдары, каз өмәһе, гөрләй ызбалар.
Табындарда күпме ризык тора, ләкин икмәк кенә гел түрдә. Уннан кадерлерәк нимә булһын? Күпме хезмәт халык үстердә. Күкрәгенә терәп, икмәк телү, игенсегә нисек килешә? Икмәк һәм йыр каршы алыр һезне, килеп кергән сакта илешкә. Каршы алыр һезне ак каендар, тук башаклы иген кырдары. Безнең яктар кояш, нурдар ягы, кунаксылык ягы, йыр ягы. Чара ахырында барлык халык, авылдашлар, туганнар, ерак араларны якын итеп кайткан кунаклар, дус-ишләр табын артына җыелды. Зур казанда таралып пешкән пылаудан авыз итте, тәм-томнар белән чәй эчте. Кул эшләреннән торган күргәзмә күз явын алырлык иде. Фотосурәтләрдән торган стендларны караган һәркем яшьлегенә бер байкау ясагандыр. Нәтиҗәдә бәйге булып кала. Алтын балык командасы иң креатив команда исеменә лаек булды. Аккошлар иң музыкаль команда. Бердәм дуслык командасы иң энергиялы команда исемен яулады. Җиңүчеләрне Саргөл һәм Илгиз Мусиннар тәбрикләде. Шулай ук Мусиннар агымдагы елда сабыйлары туган күп балалы гаилә Куддусовларга һәм Ябалак авыл советы авыл биләмәсенең ветеринар табибы Мирзалиф Мусабировка да бүләкләр тапшырды. Луиза Шарафутдинова, Роберт Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе. Халыкара хатын-кызлар көне уңайыннан югары яркәйдәге 2нче балалар һәм яшь үсмерләр спорт мәктәбе базасында әти, әни һәм мин спорт сөюче гаилә дип аталган күңелле бәйге оештырылды. Анда районның спорт белән дус булган 6 гаиләсе: Булат, Гөлшат, Марсель Мансуровлар, Халид, Ойгел, Тимур Гөлмуддиновлар, Илнур, Гөлнур, Лилияна Кабировлар, Роберт, Елена, Азалия Дәүләтовлар, Илмар, Зилә, Снежана Мустафиннар, Венер, Рейлә, Лияна Шәйдуллиннар гаиләләре үзара көч сынашты. Чарага җыелучыларны спорт мәктәбе директоры Рөстәм Саитов һәм район мәгариф идарәсе методисты Лилия Мөхәммәдуллина сәламләде. Уенның баш судьясы, мәктәпнең тренеры Рушания Япарова бәйге шартлары белән таныштырды. Позвольте мне от имени Управления образования поприветствовать всех участников этого соревнования. Я желаю всем отличного настроения, бодрости духа, командного духа и всего самого наилучшего. Балалар иҗат үзәгеннән педагог Эльвира Виштомова командаларның күңелле көйләргә флешмоб биетеп алганнан соң сүз командаларга бирелде. Һәр команда үзләре белән якыннан таныштырып үтте. Визит карточкаларын тәкъдим итте. Команда! Дельфины! Наш девиз! Папа, мама, я, мы команда хоть куда. В спорте мы как мастера, будем плавать мы всегда. Наша команда! Пираты! Наш девиз! Мы команда хоть куда! В спорте все мы мастера! Будем плавать и нырять, за победу воевать! Наша команда! Спрайт! Наш девиз! Мы шипим и пенимся, победой не поделимся! Бу көнне бәйгедә катнашучылар 6 биремдә үзләренең көчләрен сынап карады. Интеллектуаль ярышта командалар спорт турында белемнәрен күрсәтте. Спорт өлкәсенә кагылышлы 15 сорауга тапкыр җаваплар кайтарды. Инде боксер, кәрзингә шариклар җыю, водолазлар кебек су астыннан инҗе ташларын җыю, судагы төрле каршылыкларны үтү һәм башка кызыклы мавыктыргыч эстафеталарда һәр гаилә әгъзасы бары тик җиңү өчен бар көчен, җитезлеген, осталыгын салды. Бары тик җиңү өчен омтылды.
Күңелле чара балалар иҗат үзәгеннән педагог хореографы Инзилә Рамазанованың дәртле биюе, спорт мәктәбеннән Илфат Нуртиновның моңлы җырлары белән үрелеп барды. Бәйгене күңелле итеп балалар иҗат үзәге белгече Әлфия Алиева алып барды. Ниһаять, бәйге ахырына якынлашты. Сүзне районның спорт комитеты рәисе Иршат Фасхиев алып, ярышта катнашучыларга рәхмәт сүзләрен, иң изге теләкләрен белдерде. Һәр гаилә төрле номинациялар буенча билгеләнде. Мустафиннар гаиләсе спорт сөюче гаилә исеменә, Мансуровлар иң бердәм гаилә, Гыйльмутдиновлар иң тату гаилә, Дәүләтовлар иң ихтыярлы гаилә, Кабировлар иң кыю гаилә, Шайдуллиннар иң җитез гаилә номинациясенә лаек булды. Барлык командалар спорт мәктәбе исеменнән почет грамоталар, медальләр, бер тапкыр гаилә белән сауна керү сертификаты һәм татлы призлар белән бүләкләнде. Чарадан һәр гаилә күтәренке кәеф, күңелдә тәэсиратлар алып таралышты. Ойгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе. Март айында кар өстендә кояш нурлары уйната. Яз килә, каршы алыгыз дигән хәбәр тарата. Без беләбез, җылы язның иң беренче бәйрәме әниләр, әби-апалар, хатын-кызлар бәйрәме. Әйе, балалар бакчасында тәрбия алган һәр сабый бу бәйрәмне зур теләк, дулкынлану белән көтеп ала. Чөнки нәкъ бу гүзәл бәйрәмгә сабыйларның иң якын кешеләре, газиз әни, әби, дәвани, карты, апа-сеңлеләре килә. Сабыйлар матур шигъри юлларын, җырларын, биюләрен килгән кунакларга бүләк итә. Балаларның үз куллары белән эшләнгән бүләкләре һәр анага иң югары бүләк булып тоела. 6 март көнне Югары Яркәйнең 4 санлы балалар бакчасында да 8 март халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан кеше төркемдә тәрбияләнүче кызлар, малайлар әниләренә һәм якын кешеләренә бәйрәм тамашасы тәкъдим итте. Мама, очень мы похожи. Глазки, носик, губки тоже. Папа любит нас двоих, милых девочек своих. Тоже мама. Наших мам. Вас родные поздравляем и желаем счастья вам. Мешайте на
Ап-ак карлы кышлардан соң әлбәттә ямьле, тормышыбызга яңа сулыш өргән язны түземсезләнеп көтәбез. Чарага нәниләр янына яз кызы үзе дә килде. Сабыйларга төрле биремнәр биреп, алып килгән күчтән эшләрен өләште. Чара ахырында Ата-аналар комитеты исеменнән Анфиса Адиятуллина чыгыш ясап, бәйрәм уңаеннан тәбрикләүләр җиткерде. Бәйрәм тамашасын тәрбияче Лариса Салгереева, бакчаның музыкаль җитәкчесе Айсылу Сәлиева әзерләп алып барды. Бәйрәм бүген бар дөнья балкып торсын. Әни бәйрәм икәнен әти дә белеп торсын, әти дә көлеп торсын. Какой путь проходит обычный мешок с мусором? Он либо сразу попадает в мусоровоз, такой способ называют бесконтейнерным, либо сначала оказывается на контейнерной площадке. Затем наши с вами отходы и везут на мусоросортировочный комплекс. Здесь их будут сортировать и выбирать из них полезные фракции. Это стекло, бумага, пластик, органические отходы. Позже отходы переработают, и они получат вторую жизнь. Ту маленькую часть мусора, которая останется, спрессуют и вывезут на лицензированный полигон. Это значит, что он не представляет опасности для людей и окружающей среды, и вредные вещества не попадут в почву, воду и воздух. Привычных свалок не останется, их рекультивируют. За всю цепочку движения этого мусорного пакета от контейнера до полигона будет отвечать региональный оператор. С января нового года в квитанциях ежемесячного платежа за коммунальные услуги появится новая строка «За оказание услуги по обращению с ТКО» по аналогии с платой за газ, воду и электроэнергию. Новая система обращения с отходами – это наша безопасность. Все мы хотим жить в чистой республике и сохранить ее для будущего поколения. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Хәтер рубрикасы. Язмыш безгә шатлыклы көннәр һәм бәйрәмнәр белән бергә югалту һәм кайгыларны да аралаштырып бирә. Редакциябызга килгән Хәтер хатын укып үтәбез. Бүгенге тапшыруда Илгиз Митхәт улы Акмаловны искә алабыз. Югары Ширкүл авылында туып үсеп, Югары Ярке авылында гомер итеп, 45 ел бергә яшәгән тормыш иптәшем, балаларымның газиз әтиләре Акмалов Илгиз Митхәт улының вафат булуына 13 мартта 5 ел була. Кадерлебез водитель булып эшләп хаклы ялга чыкты. Эш дәврендә бик күп грамоталар алып, бер тапкырда авариясыз дигән водитель исеменә лайык булды. Хезмәт ветераны исемен йөртте. Туры, төпле, үткер сүзле булуын хезмәттәшләре һаман сагынып искә алалар. Гаиләбездә таләпчән һәм ныклы тәртип булдырды. Без аның сүзендә торырбыз дип, якты истәлеген гомергә сакларбыз. Авыр туфрагы җиңел, яткан урыны оҗмахта булсын. Тормыш иптәше Зәлифә, балалары Алик һәм Илфак
килене Эльвира, оныгы Искәндәр Акмаловлар. Если ты чего-то боишься, если тебе страшно, если ты испытываешь эмоции, значит, ты живой человек. Это признак не слабости, когда ты просишь помощи у других, когда ты обращаешься к кому-то за советом. Это, наоборот, признак большой силы. Не бояться, доверяться, это говорит о том, что ты очень сильный. Не каждый человек будет рассказывать про свои какие-то проблемы, про свои слабости, про свои неудачи. Всегда же хочется быть крутым героем, таким сильным, таким мачо, победителем. Но ведь жизнь как раз из этого и складывается, из того, что мы где-то проигрываем, где-то выигрываем. Любой путь проследить успешного человека, он всегда вот так вот зигзагами стоит. То есть всегда бывают моменты, когда человек уходит вниз, и кто-то ему помогает. Поэтому детский телефон доверия 8 800 2122 – это прекрасная возможность получить помощь и детям, и родителям, и всем, кто нуждается. Наша передача подошла к концу. Пусть каждый новый день несет вам только радость и удачу. До скорой встречи!